Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап жиберди. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Арарат ресторанының элеккеге бинасы яна сатуга куелган, янгыннан калган бина күпме тора. Муса Жәлилнең шигырьләре рәсемнәрдә. Шәһәрнең картиналар галереясында арт проект оештырдылар, анда рәсем укытучылары да катнашты. Матур саны, матур гаилә тормышына юл күрсәтүче 12-02-21 саннары астында ничә чалылы балдаклар белән алмашты. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 72 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шоуда коронавирусын тагын 10 яңа очрагы теркәлде. Соңгы мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 12 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 17026 очрагы теркәлде. Аларның 13632 терелгән, 83 узган тәүлектә. Татар төбәкара ветеринар лаборатория белгечләре Ростов өлкәсендә җитештерелгән казылыкта Африка дуңгыз чумасы вирусын тапкан. Ведомство производствода планнан тыш тикшерү оештырган, чималы җитештерүчеләр ачыкланган, алар белән белгечләр эшли. Гадәттән тыш хәл турында мәгълүмат Россельхознадзорның башка территориаль идарәләренә җибәрелгән. Дуңгыз чумасы кешегә куркыныч тудырмый, әмма дуңгызлар өчен ул бик куркыныч һәм аларны үлемгә китерә. Арарат ресторан комплексы янәдән сатуга куелды. Бина инде 6-нчы тапкыр сатудан тәкъдим ителә. Аның бәясе 15 миллион сум күләмендә билгеләнгән. Иң түбән хак 6 миллион сум. Исегезгә төшерәбез, әлеге төзелеш 2014 елда банкроты булып танылган. Шуннан бирле ташландык бина яшүсмерләрне үзенә тартып торучы урын булып тора. 2019 елда монда янгын булды. Нәтиҗәдә 13 яшьлек малай үлде. Бер елдан соң Арарат рестораны комплексына янәдән янгын чыга һәм документлар яна. Бәхеткә каршы, ике очракта да янәшә йортларда яшәүчеләр зыян күрмәде. Я всегда возмущалась, почему никто не покупает или что-то не делают, потому что дети всегда здесь, в общем, лазили. Когда горело, думаю, ну вот дождались. А когда уж узнала, что вообще тут дети погибли, вообще была трагедия. Здание заброшенное, собирается молодежь там. Поскольку у меня тоже внуки подросткового возраста, не хотел, чтобы там это здание пустовало. Если там собирается молодежь, устроили бы какой-нибудь молодежный центр там, чтобы дети занимались. Шалыдан чыгу юлында җирүсте кичү төзелеше тулы кешенә бара. Кырылма җәяүлеләр катнашында юл транспорт хәрәкәтләре күпе була торган урында булачак. Безнең төшерү төркеме төзелеш барышы белән танышты. Шолда 44 метрлы жер үсті кешеуі төзеліші бара ультрасының 1043 шақырымында совқа басачақ. Дорога загружена, очень даже нужен. Конечно, плохо ходить нам будет по ступеням с сумками, с грузом-то с огорода, но вообще для безопасности, конечно, нужен. Бывают и случаи несчастные. В прошлом году женщину здесь сбили. Машины не останавливаются, вот не хотят они останавливаться больно-то. Кому охота? Поэтому надземный переход нужен. Да. Белгечләр 9 метр тирәнлеккә тимер бетон свайлар урнаштырылган, җәяүлеләр кишүендә баганалар урнаштырылган. Барлыгы 2700 килограммнан артык арматура ныгытырга кирәк булачак. На данный момент возводятся основания, опоры на пешеходный переход. Для маломобильных, значит, предусмотрены у нас отдельные пандусы с отдельным входом для них. Планируется закончить в 2021 году, ориентировочно в сентябре месяце. Аз хәрәкәтләнүче гражданнарга уңайлы булсын өчен объектка коймалар һәм яктыргычлар урнаштырылачак. Тәрәзәләр үтә күренмәле полы карбинаттан булачак. Лилия Газина, Русланбек Мухамметов, Данил Фролов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр нинди проблема бурычыса ки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, без редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксындырган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Татарстанда балалар бакчаларында үткәрелә торган бәйрәмнәргә, тәйинләргә килергә рөхсәт бирделәр. Роспотребнадзор ата-аналарның бу мәсьәләгә кагылышлы мөрәҗәгатьләрен яңадан карады, тиешле карар кабул ителде. Ләкин саклык чараларын үтәргә куштылар.
Муса Жәлел шығырлары рәсімлерді картиналар галереясында арт проекты ұйыштырылған, онда рәсім оқытушылары қатнашқан. Бүйік шағырның мәхәббәт, айрылышу, бәхетлі мезгілер турындағы әсерлері рәсімлерді суретленген. Бұл ішлерні біздің түсіру түркімеде көріп қайтты. Не только, вот, например, семья Мусы, но и люди прощаются. Почему-то поезд, почему-то перрон. Лилия Фаяз кызы сәнгать мәктәбендә 30 елга якын эшли, ул күбесенчә акварель белән эшләүгә өстенлек бирә. Проектта ул гади катнашучы гына түгел, рәссамнар арасында остаз да булып тора. Рәсем техникасын сайлау гадәттәгечә калган, юнәлеше яңача, яшьләрчә. Скетчбукта тиз арада гына ясалган рәссамнар. Намечается линером рисунок, твои мысли на тему этого стихотворения, а потом акварелью заливается силуэтно и дописываются какие-то стихи конкретно, которые относятся именно к этому изображению. Иллюстрациялар акварель һәм монотип техникасы белән башкарылган. Бу эшне башкаруда гадәти булмаган алым рәсем кагазнасын бер ягына төшерелә һәм икенче ягына күчереп бастырыла. Арт-проект он проводится в течение одного дня. Однако, конечно, если будет возможность, мы можем провести это для всех желающих, то есть группу набрать и с ними сделать иллюстрации. То есть это может быть и непрофессиональные художники принимать участие в этом. И вообще планируется проводить подобные проекты ежегодно. Катнашучылар үзләренең һөнәри тәҗрибәләрен арттырырга килгән рәсем укытучылары проект 4 сәгать дәвам иткән. Барлык катнашучыларга да сертификатлар тапшырылган. Әзер эшләр рамкага урнаштырылачак һәм күргәзмәдә тәкъдим ителәчәк. Лилия Гатина, Диана Малярова, Айдар Мусин, яңалыклар. Күпі парлар никахларын матур даталарда тіркәргә тели, яңа өйләнешүчеләр матур саны, матур гаилә тормышына юл күрсәтүче булыр дип ышана. Мәсәлән, 2021 елның 21 январында 50 пар үзләренең никахларын тіркәгән. Бүген күпме шал балдаклар белән алмашты. Бу хакта алдагы материалда. Данил һәм Анастасия бер-берсенә бер караштан гашыйк булулары турында белдерә. Алар сүзләренчә, истәлекле көн өчен матур дата сайлау бердән-бер сәбәп түгел. Зеркальная дата привлекла очень. Новый год, отличное настроение, китайский Новый год. Вот. Подготовка была просто супер класс. У нас очень классные друзья, родители, эмоции просто шик-блеск. Шалда бүген 28 пар үзләренең никахларын теркәде. Пандемия елында яшь парлар саны сизерлек кимеде. Һәр көн сайын 10-12 пар гаилә кора. Әмма матур даталар хәтта авыр вакытта да популярлыгын югалтмаган. 2020 год он был особенный. Период пандемии, естественно, и масочный режим повлиял. Некоторые перенесли регистрацию брака, некоторые, может быть, и отказались, да. Поэтому количество браков чуть-чуть было меньше по сравнению с 2019-2018 году. У нас вот в августе месяце 2020 году было больше 500 пар. Быел 14 февраль гашыйклар көне якшәмбегә туры килә, тик яшьләр өчен бу да киртә була алмый. Бу көнне берничә пар үз никахларын теркиячәк. 2 яшь гаилә исә Азатлык мәйданында 16 сәгатьтә узачак бәйрәм программасында да катнашачак. Лилия Гатина, Диана Малярова, Айдар Мусин, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Исән сау булыгыз. С 15 по 21 февраля долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ Грин, первый этаж. Hürmetli şollular hem şehrimiz konaklары. Күңел радиосы сезне татар эстрадасының популяр артистлары катнашында бәйрәм концертына чакыра. Чараның махсус конаклары Филус Кахиров һәм Данир Сабиров. 2 март 18 сәгать 30 минутта сезне энергетик мәдәният сараенда көтәбез. Билетлар bileton.ru сайтында һәм шәһәр кассаларында сатыла.